Ни өчен авылга күчендем дип сорасагыз, мин, әлхәмдүлилләһ шөкер, Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәте, мактанып әйтмим, риядан булмасын, Алла сакласын, Аллаһы ризалыгын өмет итеп, үрнәк итеп әйтәм, алты малай атасы. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Якын тирәне карадым да, менә бер авылны күрдем. 15 чакрым ераклыкта мәчете дә бар, менә һәм дә шунда барып урнаштык. Бер төзелеп бетмәгән җир, бүгенгесе көндә өч 200 инде менә тора торган йорт, ну, яшәп яталар инде 200 йортта, һәм дә берсендә менә мин төзеп бетереп, менә үзебезнең йортны райцентрда сатып, менә шунда эшне башлап киттем. Һәм дә анда мәчете дә бар, мәдрәсәсе дә бар. Һәм дә ни, ничек, ни, ничек эшне, эшне алып барабыз менә. Сезгә әз генә шул тәҗрибәм белән дә уртаклашам. Менә хәзрәт дөрес әйтте, бүгенгесе көндә безгә бернинди түләү дә юк. Хәтта менә мәчетне салганда да сәдака акчаларын барысын да шуның фундаментына кереп беттек һәм дә мөхтәсибтәге бөтен авылларны урап чыгып, акчаны җыеп, бер чит ил тиене дә ары кермәгән, бер бүтән халыкның да тиене кермәгән. Менә иң баштан халыктан башладык. Менә тиеннән башладык. Һәм дә, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Һәм дә шуннан соң әйтәбез, татар дәресләре бар иде менә бу авылда. Шул минем максатым иде. Халык та татарча әлдә онытып бетмәгән. Һәм дә мәктәптә директор урыс кешесе, һәм дә тагы да укытучылар урыслар. Һәм дә бу мәктәптә без килгәндә татар теле факультатив кына түгел инде, бетеп ята иде, укытучысы Рушания Фасыйховна качырга тора иде. Менә ул фармацевт, райцентрга эшкә керергә. Без анарга килү белән әйттек, менә безнең балаларны әйдәгез, өйрәтегез дип. Һәм дә минем улларым бер кат та татар телен укымаган, тугызынчы класста минем улым Менә район буенча беренче урынны алып, менә Сәләткә дә монда килгән иде ул. Укымыйча, үзе, үзе үзләштереп, Аллаһ Субхана Тәгалә менә биргән. Һәм дә шуннан соң бу беренче урын алгач, теге бит инде укытучы ярдәмләште, китапларын бирде, күрсәтте, аңлатты. Һәм дә шуннан менә теге бер куанычы булды. Һәм дә шуннан соң әкренләп-әкренләп кенә халыкны да, ни өчен сез җәлетмисез балаларыгызны, әй, безгә кирәкми бит, монда бит инде болай, тегеләй дип, Әкренләп кенә, альхамдулилла шөкер, бүген ике дәрес бара. Ул беркайчан да булмады, бер дәрес булды. Бүгенгесе көндә менә, альхамдулилла шөкер, ике дәрес бара. Һәм дә бу инде шундый кыска гына шундый нәрсәгә килгәндер. Һәм дә мәчеттә ничек эшне алып барабыз? Мәчеттә дә халык җөреми иде менә, бүгенгесе көндә мәдрәсәбез бар. Атна саен җомгадан соң үзебезнең акчага менә абыстаем да үзем чәй эчүләр уздырабыз. Ашлар пешерәбез, чәй эчерәбез. Әлхәмдүлилләһ шөкер, ун ел рәттән менә казлар асрыйбыз, җиде-сигез тайны булдырып казылыклар ясыйбыз, шуның белән дә халыкны теге хәләл ризык белән тәэмин итәбез, бисмилла әйтеп, теге бер көнгә дә, бер казга да бәбиеннән башлап менә бәбкәсеннән башлап сүгенмичә, менә чын хәләл, кирәксә менә телефонымны табарсыз. Реклама. Хәмдә күчтәнәчкә алып килеп ашатып кара әле. Иншалла, иншалла. Менә әйтәм бит, керегез, ашатырбыз. Һәрдаим ишекләребез ачык әйтеп торабыз, әлхәмдүлилләһ шөкер. Менә бүгенгесе көндә шул мәчеттә бер көнне дә калдырмыйча ике ел рәттән менә җомгадан соң чәйләр уздырабыз. Һәм дә безгә әйтәләр, менә бәлеш муллалары дип. Ә мин сезгә әйтәм, менә мәсәлән, үзем шәхси, мактанып әйтмим. Мин күбрәк мәҗлесләр үзем гаиләм белән уздырам, чем мине мәҗлескә чакырганга караганда. Менә ифтарлар булсын, иң беренче үзебез башладык. Менә кешеләргә йола теге корбан чалу йолаларын, карыйм сарыклар 5000 тора. Мин әйтәм, әйдәгез әле менә сөйләшеп, нитеп менә 3000гә төшереп, әбиләр дә хәтта корбан чала башладылар. Менә шундый шарлыкта да безнең урыныбыз бар, менә ел саен анда утызар сарык чалына менә, тагы да арта елдан-ел. Һәм дә нәрсәне әйтәсе килә? Тырышсаң, табарсың менә, ташка кадак кагарсың. Һәм дә менә минем темам да бишектән ләхеткә кадәр тәрбия кылу. Һәм дә чыннан да, әгәр дә монда тагы да дөресләргә була, тумастан борын тәрбия кылу. Чөнки ник дисәң, без ата-ананы менә никахларда аңлатабыз инде. Һәм дә шунда ук аңлатабыз менә кайбер кешеләр килә дә никахны шаплап итеп, ә без юк менә. Сәгатьләр буе, хәтта алдан да чакырып менә аңлатабыз. Үзебезнең тырышлыктан бара. Мәсәлән, шәхси тагы да үземә килгәндә, менә мал ташый торган арба ясаттым. Аны халыкка, опять-таки, бушлай бирәм. Авылда юк иде андый әйбер. Менә килеп алалар, Илдар хәзрәт, бир әле арбаңны. Мин әйтәм, вот мәчеткә килсәгез, бирәм. Шулай итеп, әкренләп кенә җәлеп итеп ятабыз инде халыкны. Тырышып шулай эшләп, майтарып ятабыз.